TMTV. Жай айлары ял көннәре кебек. Аларны шулай ук көтеп аласың. Алар күз ачып йомганчы үтә дә китә. Июнь җомга киче, июль шимбә, август якшәмбе. Жай. Бүгенге темабыз әлеге ләззәтле ел фасылының минуслары һәм плюслары хакында булыр. Хушлашма, хушлашма, хушлашма. Кулларымны алма кулымнан. Юк, мин гашыйк булмадым. Мин теләмәсәм дә бүген бер резидент белән хушлашырга мәҗбүрмен. Шуңа моңланып та киттем. Әйткәннәр сайын әйтеп туя алмыйм, әйтәселәрем килә яңадан, әле дә ярый күңеле күзләре бер-беребезне күрми калмаган. Икебезгә бер яңа утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер яңа утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер. Бу атнага музыкаль биеклек хит парадына кызу көрәшкә энергия, тормышка мәхәббәт ташып торган клипы белән Гөлдәния Хәйруллина аяк баса. Татарстанның ат казанган артистына әлеге клипны TMTV Production командасы төшерде. Ömür bayram kebek bolsun, beri bolsun zatlı bol.
Эстрадабызның эпаттаж жырчысы Диана Тажиддинова жайның иң зор плюсы актив ялның теләсә кайсы түрен сайлап булуы дип белдерде. Һәм бу гаҗәп тә түгел. Дианадагы энергияга җәй генә түссен. Иң зур минусы тополь мамага дип белдерде. Әйе, машинаның люгын, тәрәзәләрен ачып кайнар җәйге һава белән ләззәтләнәм генә диясең, һәм бөтен дөньяга тополь мамага тула. Плюслар за Диана, плюслар. Әнә Иванушки төркеме дә 99 елда Тополиный пух дигән хит чыгарды. Бәлки сиңа да яздырып карарга кирәктер. Инди сынаулар куярсың тагын күңел түренедә ниләр ятканын ничек итеп беләр аңлатым җаным ялгыз да түгел парлы да түгел хисләр булса да мәхәббәт түгел юллар бер булса да уйлар аерылса да атлар без мени шулай кәүгел ялгыз да түгел парлы да түгел хисләр булса да мәхәббәт түгел юллар бер булса да уйлар аерылса да атлар без мени шулай кәүгел Минен ул китмәс, җанымнан китмәс. Ялгыз да түгел, парлы да түгел. Хисләр булса да, мәхәббәт түгел. Юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атлар без мени шулай кәүгел. Ялгыз да түгел, парлы да түгел, хисләр булса да, мәхәббәт түгел. Юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атлар без мени шулай кәүгел. Юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атлар без мени шулай кәүгел. Атлар без мени шулай кәүгел. Романтика булсын дип, бездә җәй көнендә кар яуып китә. Артык хисләнеп китмәсеннәр булар дип, шуларда хөкүмәт бензин бәяләрен дә күтәреп куя. Шулай да бу җәйнең иң зур плюсы футбол буенча дөнья чемпионаты. Минусы ГАИ хезмәткәрләренең футболистлардан да күбрәк булуы дип шаяртты Җыртыллы Шарапов. Гел кирәк димәдең, күңелгә ут салдың, шуңа сайладың, үзеңә караттың, өзелеп яраттым, хәзер
кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Bilgine күңелдә, сүзләрең бит шуңа йөрәк түрендә. Сөям сине дидең, җаным минем дидең, хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Күңелнең кыяшы, Худайдан сыраган бәхет юлдашым. Бирче бир кулыңны, барыр юлларымны, бары телим синең белән генә үтәргә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Сөеп кара әле бер тагыны да. Сөеп кара әле бер тагыны да. Болгар кызлары өчен җәйнең иң зур плюсы киенеп йөргә кирәк ди. Аеруча урамга чыгыр алдыннан балаларын катлый-катлый киендереп, үзең арып бетмисең. Тагын бер матур бизәге сабан туйлар. Шул сабан туйлар белән нинди генә илләрдә булмадык, үзебез өчен нинди яңалыклар гына ачмадык дип сөйлиләр алар. Ә иң зур минусы ул чирки. Бигрәк тә аллергиялы кеше булсаң. Ә шулай да җәй рәхәт. Килешми булдыра алмыйм алар белән. Лейтенант пәйдә була, туктарга дип әмер биреп, бер кулын уңга суза. Минем кузгалып китүне күзләп торамы чаттан, көндә сырый таныклыкны, бездә дә аны ядан. Hey, лейтенант, лейтенант, нигә дип туктатасың, ачуны кузгатасың, на-на-на-на. Hey, лейтенант, лейтенант, нигә дип туктатасың, ачуны кузгатасың, на-на-на-на. Иртә таңнан торгансың, әле инде чынлап торып, миңа гашык булгансың. Минем кузгалып китүне күздә торамы чаттан, көндә сырый таныклыкны, бездә дә аны ядан. Hey, лейтенант, лейтенант, нигә дип туктамасың, ачуны кузгатасың, на-на-на-на. Hey, лейтенант,
Nega deb to'xtatasan, oshuna qo'zg'atasan. Na hey leytenant, leytenant, nega deb to'xtatasan, oshuna qo'zg'atasan. Na hey leytenant, leytenant. Jırşı Dinara Rahimova Jey'nin plusları degəş uzi yaşab yatqan Moskva şəhəri boyunca rəxətlənib Jey'ə uyurunu atadı. Ənin lider minusların yaş jırşımız bütünləy də görməyib. Gelecekning eshiklar yopiq, bilmasam qachon bo'lar oshiq. Narsa yozilgan bu turmushda, sanaroq bo'larsan oshiqma. Og'irliklar bo'lsa-da o'za, dunyolar shulaygina bora. Yangirlar o'zg'ash quyoshga, jilatib xayolni yoqtirda. O'shaning bitsa-da bu dünyada Tırsan da tutmazsan gün uza Vakit eklegeç mizgil bulur Tırmışını alır da özgertir Ağırlıklar bulsa da uza Dünyalar şulaygana bara Yangırlar uzgaş quyoshga Jilatib xayolni yoqtirda O'shaning bitsa-da Ko'p yillar o'tsa-da Gelecekning eshiklar yopiq, bilmasam qachon bo'lar oshiq. Narsa yozilgan bu turmushda, sanaroq bo'larsan oshiqma. Og'irliklar bo'lsa-da o'za, dunyolar shulaygina bora. Yangirlar o'zg'ash quyoshga, jilatib xayolni yoqtirda. O'shaning bitsa-da ko'p yillar o'tsa-da
Яшь туташ Лия Шамсина өчен бу җәй гомерендә шактый зур роль уйный. Чөнки Лия быел мәктәпне тәмамлап, югары уку йортына керә. Ә җәйнең иң зур плюсы ул нинди? Чөнки Лия җәйдә, август айында туган. Җәй кызы Лияның чыгышын бергәләп карыйк әле. I wanna be mad. Do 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 do. Yaşıp geliysin, babasın nedirli sebepler. Nefretli qarab üzükne özesin, miting bulup değeri yeşiler. Rencidir yediyen uyum yok da, başka şerlekin koymuysın. Yüreğimde şişme gebe korup, durgan kislerimni duymuysın. Yüreğimden döktüp iterim, tipkelerin iyiye sezimiysin. Yuvaldasın işte kilimi bir, esinilarımda bilmiysin. Yüreğimden döktüp iterim, tipkelerin iyiye sezimiysin. Yuvaldasın işte kilimi bir, esinilarımda bilmiysin. Ничек әйтергә дә сүз тапмыйм. Ялгыз калдырырга ашыкмашы, күңел ишекләрен мин япмыйм. Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп, типкеләрең нигә сизмисең? Юлдасың кичтә килми бир, ә син уйларымны белмисең. Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп, типкеләрең нигә сизмисең? Юлдасың кичтә килми бир, ә син уйларымны белмисең. Hiç de dilemeyim bir tırmışıma kabat geri indi. Yıllardır hiç de dilemeyim bir tırmışıma kabat geri indi. Yüreğimden düp ittirip, tipkelerin niye sezemiysin? Yuvaltasın hiç de kilmeyim bir, ey senilarımı bilmiysin. Yüreğimden düp ittirip, tipkelerin niye sezemiysin? Yuvaltasın hiç de kilmeyim bir, ey senilarımı bilmiysin. Yuvaltasın hiç de kilmeyim bir, ey senilarımı bilmiysin. Ey senilarımı bilmiysin, ey senilarımı bilmiysin. Альбина Панаева җәйнең иң зур минусы ялга чыгып, җиләк-җимеш, тәм-томнар ашап йөреп, үзең турында онытсаң тазарып китәргә дә мөмкинсең ди. Һәм башка бер генә дә минусын күрми. Мин дә күрмим, шуңа күрә сүзне аңа бирик. Üzülüp sayıray, sağınıma sağışma jırınada. Yaktı nurlar, mыңнар bulup qalada, мәхәббәтнең izi
болып, ман болып, ufuklarga uçsun hislerim, жылы яңгыр болып яусын жириге. Сағышта юғата, барыр юларымны яқтырыта, Йөрәктәге моңлы хәтирә. Яр суларым күптән онытылган, рәхмәт диеп алга таба барам. Хәтирәләр бөркеп алган шакта, моңсуланмый бары тик елмаям. Җыр булып, ман булып, ufuklarga uçsun hislerim, жылы яңгыр болып яусын жириге. Сагышта юарта, барыр юларымны яктырта, йөрәктәге моңлы хәтирә. Сагышларда җилләреңә таралды, яңа таңнар, яңа бәхет килә. Тик кайчакта йөрәкне өзгәли, кайтабыздай шул моңлы хәтирә. Җыр булып, моң булып, ufuklarga uçsun hislerim, жылы яңгыр болып яусын жириге. Сагышта юарта, барыр юларымны яктырта, йөрәктәге моңлы хәтирә. Йөрәктәге шул моңлы хәтирә. Җәй көне велосипедка атланып балык кайру рәхәт инде ул дип хыялланып алды Хәким. Ә минусы балкыртлары. Җырчы корт чагудан курка икән. Ә менә автор башкаручы Гүзәлия өчен җәйнең минуслары гомумән юк. Ә иң яхшысы ел хәтлек көн. Бар эшендә эшләп өлгереп була бит. Сенсіз гомеремнең ай кыяшсыз үткән көннәрен, сине көтеп, үксеп елап, юешләнгән мамык мендәрен. Сизәсеңме, сенсіз йөрәгемнең дөрләп түгел, пыскып януы. Бер рәхәтен күрмим бу дөньяда, бу тормышта. Сенсіз калымнан безнең ара, пулсызыма гына, ерагая бара, ерагая. Әйтер сүзем калган йөрәгемдә, син кайдасың хәзер, мин кайда? Безнең
қазір мен қайда Иштәсіме тауышымды менің үмітімні үзмейм күдәрмін Сенің күзләріңе генә қарап әйтер сөзі қалған йөрәкнең безнең ара пулсыз ымығына ерағая бара ерағая әйтер сөзім қалған йөрәгімдә сен қайдасың қазір мен қайда безнең ара пулсыз ымығына ерағая бара ерағая әйтер сөзім қалған йөрәгімдә сен қайдасың қазір мен қайда сен қайдасың қазір мен қайда Безнең ара пулсыз ымығына ерағая бара ерағая әйтер сөзім қалған йөрәгімдә сен қайдасың қазір мен қайда безнең ара пулсыз ымығына ерағая бара ерағая әйтер сөзім қалған йөрәгімдә сен қайдасың қазір мен қайда Бұл жайны Рифат Зарипов 30 яшын тутырып қаршы алды. Жайғы орманда құшлар тауышын тыңлап, ешәргә күш жиып ергә ярата икән. Аның өчен жайның куркынышы ул яңа сезонга әзерлек. Әйе, яңа концерт программасы өстендә кызу эш вакыты бит ул җәй дип белдерде җырчыбыз. Җәй салкын булмаса, башка минусы аның өчен юк. Яратасыңмы дейсің сен сөзіме тұрып барып Әмін юри шул сұрауны әйтірем қабат-қабат Яратасыңмы дейсің сен сөзіме тұрып барып Әмін юри шул сұрауны әйтірем қабат-қабат Яратасыңмы дейсің сен жауабын биді білесің Әйтмәсәм дә мен жауапны күзләремнән күрәсің Яратасыңмы дейсің сен жауабын биді білесің Әйтмәсәм дә мен жауапны күзләремнән күрәсің Күрмисең, что ли? Менә без синең любовь Люби? Яратасыңмы дейсің сені күзләрің жауап жете Минем күздән сөю ташый күзләр бәхеттән келә Яратасыңмы дейсің сені күзләрің жауап жете Минем күздән сөю ташый күзләр бәхеттән келә Күңелемнең түренә язылган синең исем Син һаман күзгә барып яратасыңмы дейсің Күңелемнең түренә язылган синең исем Син һаман күзгә барып яратасыңмы дейсің Яратасыңмы дейсің сені күзіме тұрып барып Әмін юри шул сұрауны әйтірем қабат-қабат Яратасыңмы дейсің сені күзіме тұрып барып Әмін юри шул сұрауны әйтірем қабат-қабат Яратасыңмы дейсің сені жауабын биді білесің
Etmezsem de bir cevaplı gözlerimden göresin. Yaratasın mı değilsin sen cevabın bitmesin. Etmezsem de bir cevaplı gözlerimden göresin. Günlerimin türüne yazılgan senin giysem. Seni kamanı kızga barap yaratasın mı değilsin. Günlerimin türüne yazılgan senin giysem. Seni kamanı kızga barap yaratasın mı değilsin. Seni kamanı kızga barap yaratasın mı değilsin. Приятно создать. Bugün muzikal biyiklikning Olimpында 3 шибер кызчык Әнисе Ләйсән Гимаева. Җәйнең иң яхшы ягы ул экономия дип белдерде. Тун дип хыяланасы юк, газга түләргә кирәкми, газга түләүне үз йортлары белән яшәүчеләр бик яхшы аңлый. Ә мин усарын бөтенләй күрми бәхетләним. Сезнең дә исегез китмәсен. Әйдәгез бергәләп Ләйсәнгә TNTV Production төшергән клипны карап үтик әле.
Барысын да ашыкладык, җырларны тыңладык. Ә хәзер исә мин Рамил Шәрәфиев сезгә уңышлы эш атнары теләп, хушлашырга да мәҗбүр. Онытмагыз, җәй ел үзе бер тормыш. Бик тиз үтәр. Рәхәтен күреп калыгыз. Чао. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап-ателье.